Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез, Дөнья студиясендә бүген кунакта Шаян ТВ каналының алып баручысы Әдилә Биктимирова. Күптән түгел генә Шаян ТВ каналы бик кызыклы конкурс уздырган иде. Ул «Мин татар баласы» дип атала. Менә бүген без Әдиләне шушы конкурс хакында сөйләргә дип чакырдык. Исәнмесез, Әдилә. Хәерле көн, исәнмесез. Менә Шаян ТВ каналы ул инде хәзер көннән-көн күбрәк үзенең аудиториясын җыя бит. Балалар аны яратып карыйлар, мультфильмнарны да яратып карыйлар. Бик кызыклы тапшырулар анда чыгып килә, бит музыкаль тапшырулар да чыгып килә. Ә менә «Мин татар баласы» дигән конкурс, ул гомумән алганда бик кызыклы. Мин уйлаган идем башта, бу конкурста җырлар булыр инде, шигырьләр булыр инде дип әйме. Ул киресенчә, анда җырлар да түгел, шигырьләр дә түгел, балалар үзләренең бүтән яктан сәләтләрен күрсәттеләр. Әйдә менә сөйләп китегез әле. «Мин татар баласы» ул нинди максат белән оештырылды конкурс һәм нинди номинациялар бар иде? Чыннан да безнең өчен бу бик кызыклы тәҗрибә иде, чөнки гадәттә без җырга да, биюгә дә багышланган бәйгеләр үткәрәбез даими рәвештә. Гомумән җырларны язуга багышланган да зур бәйгебез бар, ул да булса булачак җыры. Ә инде менә «Мин татар баласына» килгәндә, ул шулай ук бер дәрәҗәдә аларга ошаган, чөнки ул да балаларның иҗатын үстерүгә юнәлгән. Ә инде икенче яктан ул чыннан да аерылып тора, чөнки аны телевизион форматка җайлаштыру авыррак һәм инде бу өлештә без аны онлайн рәвештә рәсемнәрне һәм кул эшләрен алдык. Менә шунда инде без номинацияләргә дә килеп җиттек. Ике номинациядә кабул иттек без эшләрне. Беренче номинация иң яхшы рәсем, икенчесе иң яхшы кул эше. Һәм 2 яшь категориясендә караган идек, 7дән 10га кадәр һәм шулай ук 11дән 15гә кадәр. Максатка килгәндә инде билгеле безнең татар иҗатыбызга, татар халык иҗатына бигрәк тә кызыксыну уяту яшь буында, кичкенә балаларда, аларны менә шу татар мөхитенә ничектер тарту һәм аларда милли үзаң тәрбияләү. Менә шу иде бәйгенең төп максаты. Әдилә, менә рәсем ясаучылар арасында күбрәк нинди теманы күтәрәләр? Гомумән анда күбрәк нәрсә ясарга тырышалар? «Мин татар баласы» булгач, ул миллирәк булырга тиеш, әлбәттә. Менә балаларның фантазиясына килгәндә, ул нәкъ менә шу тема белән дә шикләнгән иде. Татар иҗатына багышланган рәсем булырга тиеш иде. Менә инде шу чиракта мәкаләләр, табышмаклар, халык әкиятләре, халык образлары, аларның барысын да без кабул иттек шушы бәйгегә. Күбрәк дигәндә, әлбәттә, әкиятләр, мотор образлар безнең, менә мәсәлән, Өч кыз әкиятенә бик күп эшләр килде, Убыртаз әкиятенә күп эшләр килде. Кайбер мәкаләләргә иллюстрация ясап та эшләр килде. Хәтта менә бер мотор эш килде, табышмакларга багышланган, агачтан эшләнгән кичкенә генә ячейка шикелле әйбер, һәм инде табышмакларны язып чыктылар, астында рәсемнәр иде. Менә шуларны күтәреп рәсемнәр чыгайды. Уенмы ул, кул эшеме ул, менә шундый кызыклы әйбер һәм билгеле безнең халык мәкаләләренә дә багышланган. Ә менә кул эшләренә килгәндә, безнең балалар арасында оста куллылар күпме? Оста куллар күп, инде гомумән эшләргә килгәндә безнең бәйгегә 324 гариза килде. Әлбәттә, жюрига инде бик катлаулы эш туры килде, чөнки аларның барысы да аларның кулларыннан узды, барысында карап, төпләп, балалар бит берсендә үпкәләтәсе килми, әмма шул вакытта бәйге икәнен дә онытмаска тырыштык һәм объектив рәвештә безнең жюри эшләде. Кул эшләре арасында нәрсәләр күбрәк? Кул эшләре арасында шулай безнең персонажларыбыз, геройларыбыз күп, алар арасында шулай Шүрәле дә, Суанасы да. Беренче карашка бит аларны күбесе нәкъ Тукай әкиятләреннән белә. Әмма чынлыкта алар безнең халкыбызның борынгы әкиятләреннән образлары булып тора һәм шушы образларын да теләсәнди формада җайлашып барадылар. Бер бик матур эш килде, ул да булса җиңү яулаган эшләр турында сүз алып барам. Зур татар йорты дигән инсталляция. Хәтта эчендә кичкенә генә эшпишмаклары, кичкенә генә ашамлыклары, чәйнекләре, пишләре, мишләре барысы кичкенә генә сандыклары, барысы да менә шулай җайлаштырылган, менә татар культурасын шушы йорт, шушы кул эше аша безгә белдергә, җиткергә булды. Менә бу бит инде үзе республика күләм конкурсы бит, ләкин ни өчен безгә катнашырга ярамыймы дип, безнең бит читтә яшәүче татарларыбыз арасында бик күп менә шулай конкурсларда яратып, актив катнашучылар. Андый теләк белдерүчеләр булмадымы? Читтән дә килмәдеме эшләр?
Эшеннән дә без аны республика күләм бәйге дип игълан иткән идек. Әмма сирәк безгә Башкортстан Республикасыннан да эшләр килде. Хәтта инде карап торгач Казакъстаннан да бар иде. Бу очракта эшләрнең барысын да жюри карады. Каян гына килсә дә жюри барыбер карады. Алар бик күп очрамады, әмма шулай да күбрәк безнең районнар катнашты. 25 артык район вәкилләре катнашып өлгерде. Әмма барлык эшләрен дә карадык. Кайдан гына килсәләр дә исәпкә керде дип әйтергә мөмкин. Сайлап алу бик җиңел булмагандыр дип уйлыйм. Бу кадәр хезмәтне. Билгеле, Худай саклады әлеге вазифа минем өскә төшмәде Аллага шөкер. Шуннан да әлеге эшләрне тәҗрибәле жюри бәяләде. Алар Казан халык сәнгате техникумы укытучылары, танылган рәссамнар, өчен экспертлар һәм нәкъ менә алар эшләрнең барысын да карап узды һәм финалга алар 40 эшне сайлап алды. Инде соңыннан сайлап алу эстафетасын безнең яраткан тамашачылар кабул итте һәм сайт аша онлайн тавыш бирү рәвешендә алар яраткан эшләрне сайлап алды. Шулай итеп 20 җиңүчебезне инде хәзер танырга мөмкин. Безнең сайтта да мәгълүмат бар, калган мәгълүмат чараларында да аларның исемнәре инде хәзер яктыртылган, аларны бөтен республика белә. Менә сайлап алу турында бик матур гына сюжет эшләнгән иде. Эш ничек барышын әйдә без шул сюжет эше карап китик. Мин татар баласы юк, бу булайда билгеле фактның констатациясе түгел, ә яңа бик кызыклы бәйгенең исеме. Татар халкы тарихын өйрәнү, милли мәдәниятен өйрәнү, укучыларның иҗади эшчәнлеген арттыру. Ә тагын нинди максатлар куя икән бу бәйге? Тиздән белербез. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ каналы үткәргән Мин татар баласы республика күләм иҗади эшләр бәйгесе тәмам. Барлыгы республикабызның төрле төбәкләреннән 300дән артык эш килде. Беренче этапта аларның барысын да мәртәбәле жюри бәяләде һәм икенче турга 40 эшне сайлап алды. Бүгенге эшләрдән сез нәрсә көтәсез, нәрсә күрәсегез килә? Сез инде монда профессиональ ягына күбрәк басым ясаячаксызмы? Ясалу техникасына рәсем буларак инде, яисә мәгънәгәме? Беренче урында иҗат булырга тиеш. Вообще творчество дигән сүз инде. Мәгънә, смысл тоже беренче урында. Профессионал җагы тоже кирәк. Ансыз булмый бит, күрсәтеп булмаячсыз. Ана шуларны көтәбез. Но беренче урында иҗат. Халык сәнгате һөнәрләре техникумы бездә бит инде бик күп балалар, һөнәрле балалар монда укыйлар һәм аларның җитәкчеләре, укытучылары, остазлары дип әйтик инде, алар һөнәрчеләр һәм рәссамнар, Татарстанның һәм Россиянең атказанган белгечләре, Союз үзебезнең Татарстан Республикасының Союз художнигында эшләүче мастерларыбыз, рәссамнарыбыз белем бирә. Һәм менә шушы Мин татар баласының конкурсының да бәйгесенең йомгаклау өлеше бүген менә бездә кызып бара инде. Монда терис һәм тере дөрес билге бирелә инде. Икенче этапта иң лаеклыларны онлайн тавыш бирү буенча сайладылар. Әйтергә кирәк, онлайн мәйданда да соңгы сәгатьләргә кадәр бик көчле ярыш барды. Һәм ниһаять нәтиҗәләр ачыкланды. Төрле яшьтәге катнашучылар арасында иң яхшы рәсем һәм иң яхшы кул эшләре яки агачтан, башка материаллардан эшләнгән әйберләр номинацияларында тамашачы мәхәббәтен яулаган 20 эшнең авторлары җиңүче дип табылды. Безнең үзебезнең милләтебезнең мәдәниятын, байлыгын күрсәтер өчен кирәк бу бәйге. Һәм без бик рәхмәтлебез Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәме белән үткәрелгән бу бәйге Шаян ТВ каналында. Жюриларга да рәхмәтлебез. Алда безне бәйгенең иң дулкынландыргыч һәм күңелле мизгелләре, җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы көтә. Әдилә, менә сайлап алынды. Аннары соң үзегез әйтеп үттегез, тавыш бирү юлы белән сайланылды дип. Әйме, инде менә аларны бит ничектер танытырга барыбер телевизор аша да күрсәтергә кирәк. Аларны бүләкләргә дә кирәк. Бүләкләү тантанасы ничегрәк узды? Билгеле, һәрбер бәйгенең, һәрбер проектның иң татлы, иң көтеп алынган мизгелләре ул шул
финал тантанасы. Бу очракта исә ул бүләкләү тантанасы иде. 28 октябрь көнне Адымнар мәктәбе нигезендә без үткәрдек шушы тантананы, шушы церемонияны. Бик тантаналы рәвештә үтте дип әйтергә мөмкин, чөнки мактаулы кунакларыбыз да килде һәм бүләкләрне безнең катнашчыларыбыз, җиңүчеләребез нәкъ менә мактаулы кунакларыбыз кулларыннан алды. Шунда әйтергә кирәк, Марат Гатыйфулла Әхмәтов тәкъдиме белән башлап җибәргән идек әлеге бәйгене. Алар гына да түгел, Татарстан Республикасы каршында эшләп килгән Татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәмендә дә эшләнде әлеге бәйге. Бергә эшләнгән хезмәт әйме. Шуннан да һәм Марат Гатыйфулла Әхмәтов үзе шәхсән килеп безнең катнашчыларыбызны котлады. Менә Әдилә әйдә күрсәтик әле, бит аларның үзләренең бик матур итеп эшләнгән менә шушындый логотиплары да бар. Алар белән берлектә без бик күп бәйгеләр үткәрәбез, һәр чак элемтәдә торабыз һәм әлбәттә балалар өчен дә, безнең өчен дә бу бик зур сөенеч, без аларга да бик рәхмәтлебез. Мин татар баласы дип аталган иҗади эшләр бәйгесе тәмам. Аны Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ каналы үткәрде. Әлеге бәйгенең максаты татар халкы тарихы, милли мәдәниятен өйрәнү, укучыларның иҗади эшчәнлеген арттыру, үсеп килүче буында милли үзәң тәрбияләү. Конкурска татар әкиятләренә, халык авыз иҗатына нигезләнеп ясалган рәсемнәр, кул эшләре кабул ителде. Катнашучылар 300-дән артык. Алар республиканың төрле төбәкләреннән. Бәйге 2 этапта узды. Беренчесендә катнашучыларга бәяне мәртәбәле жюри куя. Алар 40 эшне сайлап алган. Икенче этапта җиңүчеләрне билгеләргә Шаян ТВ тамашачылары да ярдәм итә. Үзләре ошаткан эшләр өчен алар Шаян ТВ рус сайтында тавыш бирделәр. Иң-иңнәр исемлегендә 20 автор. Аларның эшләреннән күргәзмә оештырылды. Ул җиңүче балалар укыган мәктәпләрдә уку елы тәмамланганчы эшләячәк. Габдулла Тукайның әкиятләрен мин кичнәдән тыңлап үстем. Шуңа күрә миңа аның иҗаты бик якын. Аның әкиятләре җиңел укыла. Бакый урманчылар алар бик сирәк тарихка бер генә туа торган андый шәхесләр. Әмма ләкин шөгыль буларак, мавыгы буларак, әти-әниләр белән балалар арасында мөнәсәбәтләрне якынайту, бер-береңне ишетергә өйрәнү, тыңлау, киңәшү, менә ул күзлектән караганда, фәлсәфи күзлектән, гаилә күзлегеннән караганда мин бик зур бәялим бу чараны. Әдилә, Шаян ТВ ул һәр вакытта ниндидер менә шундый кызыклы проектлар белән, шундый кызыклы конкурслар белән төрле җиңүләрдә дә, төрле конкурсларда да катнашып, үзләре дә җиңү яулыйлар. Әле күптән түгел генә Шаян ТВ каналы тагын бер җиңүгә иреште. Бит ул Многоликая Россия исемле конкурста җиңү яуладылар. Менә Шаян ТВның тамашачысы бүген ни дәрәҗәдә инде сезне белә һәм ни дәрәҗәдә сезгә рәхмәтле дип әйтик. Нәниләр белән, тамашачылар белән ниндидер элемтәгез бармы? Әлбәттә, балалар белән без гел элемтәдә торабыз һәм алар белән бергә яшәргә шушы бер казанда кайнарга тырышабыз. Беренчедән, билгеле социаль челтәрләр аша без алар белән элемтәдә хәзер беләбез, бөтенебез TikTokта, бөтенебез Instagramда. Алар белән шулай без элемтәдә торабыз. Инде булса тәкъдимнәр булса, сораулар булса, алар безгә даими рәвештә язалар һәм без аларга шулай ук оператив рәвештә җавап бирергә тырышабыз. Икенчедән, безнең балалар белән узган бик күп чаралар да бар. Менә шу тантаналардан тыш, шулай ук без шәһәрнең иң матур бәйрәмнәрендә катнашабыз. Сабан туй булса, яңа ел чыршысы булса да, без алар белән бергә чыгабыз. Безнең яраткан персонажлар Шаян, Биби, Мияу һәм робот Эд, алар һаман матур гына чыгалар, аларны таныйлар. Менә таныйлар дигән өлеше дә безне бик сөендерә. Әле күптән түгел генә, 1 ел элек, гына күбрәк артка караса, бу кем дип сораучылар бар иде. Инде хәзер ерактан ук күреп, Шаян килде безне котларга дип, янына чабалар, фотога төшәләр, кучаклыйлар. Менә шулай балаларны берничек тә алардан аерып булмый. Шуңа күрә таныйлар дип әйтергә мөмкин. Инде соннарга килгәндә гомуми аудиториябыз 15 миллионнан артты. Бу шактый сан инде. Шактый сан, һәм елдан ел арта бара әлеге сан. Тиздән без кичкенә генә туган көнебезне билгеләп үтәрбез. 12 ноябрь көнне шулай итеп Нәни дусларыгыз белән бергәләп шушы матур бәйрәмне
уздырырбыз дейбиз, әйбет. Онлайн рәвештә булса да алар безгә барыбер Әйе. кушылалар, безнең махсус программада булачак. Аларның барлыгын тоеп яшисез. Нәкъ шулай. Тоеп кына түгел, без алар белән әйтәмеш, һәрдаим элемтәдә торабыз, һәрдаим бергә. Әдилә, Шаян ТВның киләчәккә планнарын нинди проект өстендә эшлисезме? Бәлки нәрсәдер планлаштырасызмы? Кайбер серләрне аша аласызмы? Проектлар дигәндә, менә быел гына ачылып килгән проектлар бик күп. Шуларның берсе Шаян ТВ TikTok фабрикасы. Менә шу теманы дәвам иткәндә дә балалар белән, яшүсмерләр белән бит алар артыннан ничек тә булса чабарга кирәк, ничек тә булса аларны куып тотарга кирәк. Һәм менә шу социаль челтәрләр аша без аларны куып тотабыз дип әйтергә мөмкин, чөнки менә шу платформаларда контент булдырып, без олар белән, олар безнең белән элемтәгә керә ала. Алай гына да түгел, ул контент файдалы булсын дип тырышабыз. Ягъни шу кичкенә генә видеолар аша татар телен өйрәнергә, татар мөхитенә кереп китү, һәм гомумән мәдәниятыбызга, культурабызга ничек тә булса якынрак булыр өчен шу контентны булдырабыз. Әлеге проектта уңышлы гына эшләп килер дип ышанып калабыз. Әле август аенда гына башланып китте һәм алга таба да тагын да зур адымнар белән эшләргә насыйп булсын. Икенчедән, тел ягына килгәндә, шулай ук яңа проектыбыз бар. Ул да булса мин татарча өйрәнәм. Кичкенә укытучыбыз Ләйлә нәни укучыларын, анардан да нәнирәк укучыларын татар хәрефләренә өйрәтә, укырга өйрәтә, индер сүзләр өйрәнә. Менә шулай без файдалы контент булдырырга тырышабыз. Аннан тыш, без һаман саен яңа популяр мультфильмнарны үзләштерергә тырышабыз. Бу вакытта исә безнең каналыбызда танылган мультфильмнар чыга, Барбоскиннар, Лунтик, Смешариклар, аларның барысы да каналда чыга һәм безнең тамашачыбыз да яратып карый. Шулай ук безнең зур проектларыбыз бар. Ул да булса Сәйлән музыкаль фестивале, быел 3нче сезоны үтте. Яңа гына башланып китте бию батл, зур бию проекты, яңа заманча биюләр белән аларны да дәвам итәрбез дип уйлыйбыз. Аларны даими рәвештә үткәрергә язын һәм менә без сезнең белән сөйләшә башлаган Мин татар баласы бәйгесе дә даими рәвештә үтер дип ышанабыз. Шулай булгачтан, кем сезнең белән бергә булырга тели, алар күзәтеп барып, әлбәттә, бу конкурсларда катнашалар, проектларны карап баралар. Әдилә, Шаян ТВ каналына һәм әлбәттә сезнең үзегезгә дә зур уңышлар теләп калабыз. Балалар рәхмәтле булып, сезнең каналыгызны карап, үзебезнең татар телебездә матур итеп сөйләшергә өйрәнсеннәр һәм киләсе очрашуларга кадәр дип саулашабыз. Матур теләкләрегез өчен беренчедән зур рәхмәт, инде икенчедән шушы матур студияда әлегә әңгәмә өчен дә сезгә рәхмәтләребезне белдерәбез. Алга таба да шулай элемтәдә булып, алга таба да очрашырга насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта Шаян ТВ каналының алып баручысы Әдилә Биктимирова иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булышабыз һәм әлбәттә милләттәшләребезне үзләренең балаларын, оныкларын Шаян ТВ каналын карарга чакырып калабыз.